Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 13 август җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Өсәккә кермәсә, исәпкә кермәс урып җыю эшләре финиш сызыгында. Таштан гүзәллек тудыручылар һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Татар телендә сөйләүче радио хезмәткәрләре Саба җирендә очрашып пляж волейболында көч сынашты. Районыбыз хуҗалыкларында урып җыю эшләре финишка якынлашты. Быелгы корылык уңышмылыгына кырын сукса да, һәр эшнең үз вакыты булганлыктан игенчеләр яхшы кәеф белән һәр минутның кадерен белеп һәм дөрес файдаланып эшли. Бу атна башында безнең иҗат төркеме Туган як җәмгыятендә барган урып җыю эшләренең барышы белән танышып кайткан иде. Алдагы хәбәр. Туган як җәмгыяте өчен башка хуҗалыклар белән чагыштырганда бу коры җәйдә табигать мәрхәмәтлерәк булган, яңгырдан иген кырларына өлешен мулрак чыгарган. Шунлыктан уңыш чыгышы да биредә канәгатьләнерлек. Әмма алдагы еллардагыдан барыбер кайтыш ди игенчеләр. Җәмгыятьнең 2200 гектар җирендә икмәк үстерелгән. Безнең хуҗалыкта инде урып җыю эшләре төгәлләнүгә таба бара. Быел инде авыл хуҗалыгында бигрәк тә игенчелек тармагында табигать шартлары инде уңай килмәде. Шул сәбәпле зур уңышка без өмет итмибез. Шулай да инде хәзерге вакытта безнең инде 30 меңнән артык тулайым җыеп алдык. Хәзерге вакытта инде шул 500 гектардан әзрәк артыграк җирләребез сугасы бар. Игенчеләр без килгәндә 185 гектарлы язгы бодай басуында техникаларына ягулык салу белән мәшгуль иде. Көн-төн эшли торгач кайтып йөреп булмый, менә шулай урыннарда бу эшне башкарырга туры килә. Камил абый Усманов бер үзе барлык басу кырларını иңләп буйлап, хезмәттәшләрен ягулык белән тәэмин итә. Туган як җәмгыятендә 30 ел без шофер ягулык тахучы машинада эшлим. Яз көз инде гел бирәкләй кырда эшләүче техникаларны вакытында ягулык белән тәэмин итеп йөрим. Ул эшемне бик яратам. Менә вакытында җитешеп буламы бөтенесенә дә? Тырышырга туры килә инде, кызурак кирергә кирәк. Тоткарлыкка ясамас өчен. Чөнки кырда эшләүче техника күп бит инде, берсе бер якта булса, икенче якта шулай бит. Бик тырышып эшләргә кирәк инде, җаваплылык, бик зур җаваплылык ае. Иртәнге сәгатьтән тотынасыздыр инде. Ае 6-да чыгабыз инде. Төнгә икенче сменага ясыйбыз. Менә җир эшкәрткәндә, җир эшкәртүдә төнге сменаларга да ясыйбыз. Кич белән чыгып, иртә кич, обедта да ясалак. Күп инде күп йөрергә кирәк, тырышырга кирәк. Иген кырларында 3 полесса комбайны урып җыю эшләрен башкара. Аларны бер туган Нияз һәм Илназ Маликовлар һәм Айдар Тимергалиев иярлый. Язгы будайның уңышын 1 гектарга уртача 15-16 центнер тәшкил итә. Башка бер төклеләрнең 25 центнерга җитүчеләре дә булган. Урты башланганнан бирле быелгы елына күрә икмәгә әйбәт. 7000нән артык әйбер сукканбыздыр. Елны икмәк төрле басуга төрлечә чыга инде. Башка җирләргә караганда, башка колхозларга караганда бездә икмәк әйбәт. 500 гектардан артык арыш суктык. Шуның 160 гектарын подборка, 300 гектарга якын сулы суктык. 344 гектар арпа суктык. Менә бүгенге көндә 185 гектарлы будай басуында будай сугабыз. Комбайнчы егетләр суккан ашлыкны басудан КАМАЗ машиналары бер туктаусыз ындыр табагына ташып тора. Шоферлар Фәнәвил Садыйков һәм Илфат Шәхилисламов ял итәргә дә туктап тормый, чөнки җәйнең бер көне елны туйдыра. Шулай ук игенчеләргә ярдәмгә сатыш бригадасы комбайнчылары да килгән. Алга таба ындыр табагына сугылдык. Биредә дә тулы көченә эш кайный. Эш берничә сменада оештырылган. Анда мәктәп укучылары да төрле тармакларда эшләп лаеклы юлга чыгучылар да җәлеп ителгән. Без килгәндә алар солы культурасын җилгәрү белән Ашлык, Аллаһка шөкер, быел бездә яңгырлар булды әзрәк. Шунлык белән ашлык чыгышы елдагыча булмаса да әйбәт дип әйтергә кирәк инде. Бүгенге көндә 29 меңнән артык ашлык басулардан кайтты инде. Һәм инде менә шунда күргәнегезчә, шушы зирнамит ярдәмендә, аттыргыч ярдәмендә була инде беренче чистарту узабыз. Аннан соң төяп монда кызыйска салабыз. Да кызыйс дигән киптерелми, анда чистартылып инде симәнә дәрәҗәсенә җиткерелә. Һәм инде фуражга дигән фуражга, симәнәгә дигән складларга салып куябыз инде. Бүгенге көндә без арпа, борчакны әлхәмдулиллаһ бетердек.
Сименеге салып куйдык, тупладык. Икенче елга җитәрлек итеп инде. Ураждагы безнең тупланды инде. Туп белән дә тупланды. Амбарда 2 смена эшлибез инде. Тәң җидән кичке 7-гә кадәр. Беренче смена 7-дән 1-гә. Шушы пенсия яшендәге апайлар, абыйлар килә инде. Бунда инде абитасын мәктәп балалары менә шулар белән эшлибез инде. Бунда инде озак еллар эшли торган Гатиятуллин, Сәлимулла абый, Абдрахманов Фәнил абый, Абдрахманов Әлфия апа ул елда төшә инде. Аннан соң шәһәрдән кайткан абыебыз бар әнә Петров Сергей исемле абый ул Нижниковскийдан кайтып, шунда тора да инде икенче эшкә инде. Кызыйста Шәйдуллин Иншат дигән җегетебез эшли инде озак еллар. Аннары Мәрданов Илнар дигән бу ел эшли башлады ул. Алар дагы бу сменалар эшлиләр. Тырышалар инде, аннары шофер егетләр, трактористлар да бар инде яптыручы. Тырышабыз инде. Ашлык кыры кайтып бара, вакытында урнаштырып бару өчен бу бик әйбәт ди агроном Рөстәм Ганиев. Ындыр табагына көндәлек 200 тонна икмәк кайта. Сименәгә дә әзерлиләр, кышлату чорына малларга да фураж запасы җитәрлек тупланган. Пай җирләренә хуҗалыкларга бирү өчен дә икмәк булдырылган. Комбайнер артыннан безнең инде преслар бара, Аллага шөкер салам бар, җыябыз. Анда инде безнең һәр вакытта 3 агрегат эшли. Саламнарны преслап, күбрәк инде шул ерак басуларны, шул басуда укскетләп кую эше алып барыла инде, якынрак басулар фермага ташыла. Ул эштә тоже актив алып барыла. Аннан соң инде 3 агрегат төп җирне төп эшкәртүдә эшлиләр. Алар эшкәртү бара. 1221 МЦС белән 1800 агрегат эшли. Аннан башка инде арча шуга 500 гектардан артык инде җир әзерләп куйдык. Шул эшләр бара. Алда көннәрдә бит инде арча шу эшләре башланачак. Бүгенге көнгә Туган як җәмгыяте кырларында ура кампаниясе төгәлләнү алдында, эш әле тукталмый. Икенче ел уңышы өчен дә хәзердән үк көч куясы. Инде табигать кенә җир кешесен сынаулардан азат итеп, илне туендыруда ярдәмен биреп торсын. Августның 2-нче якшәмбесе Россиядә төзүчеләр көне буларак билгеләнеп үтелә. Таштан гүзәллек тудыручылар белән бу көнне төрле тантаналы очрашулар, котлау концертлары, алдынгы хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләрен тапшыру һәм бу тармакта хезмәт куйган ветераннарны хөрмәтләү чаралары уза. Безнең районда бәйрәм Сабантуй спорт мәдәният комплексында үтте. Чарада без дә катнашып, төзүчеләрнең үзләре белән аралашып кайттык. Тормышның үзе кебек үк, районда төзелешләрнең туктап торганы юк. Бу һөнәр ияләренең тырышлыгы белән тирә-ягыбыз халык өчен кирәкле объектларга байый. Яңа йортлар сафка баса, мәктәп, бакча, мәдәният учакларында, күп катлы йортларда капиталь төзекләндерү эшләре алып барыла. Аларның эшләгән эше барыбызның да күз алдында. Барлыгы республика программасы нигезендә 60, җирле бюджет ярдәме белән 75 объектта төзелеш, ремонт эшләре башкарыла. Основной безнең хәзерге зур объектлардан тыш безнең мәктәп салынып килә 500 урынга. Андан соң безнең күп фатирлы йортларыбыз бар. Тынычлык 9-да салынган Сабада, андан соң Шымардында салына 12 квартиралы. Андан соң безнең инде шәхси йортларның ишегалларының ремонтлау эшләре бар. Тегелне безнең 5 шәхси йортларның ишегалларын ремонтлаган яка быел безнең 7, аларның быелның саны инде безнең билгеле, үзегез күреп торасыз. Сабада безнең 3, Шымардында 2, Икшемәдә безнең 2. Алдагы елда да ул безнең дәвам итәчәк. Ул 5 елга эшләнгән программа. Аның белән генә тукталып тормыйбыз. Безнең инде быел федераль программа буенча да объектлар каралды. Ул инде безнең менә Сабантуй комплексы артында эшләнеп килә торган хәзер 25 домга каралган инженер системаларын эшләп киләбез. Алдагы табада ул да дәвам итәчәк. Андан соң капремонтка килгәч, шәхси йортларның инде безнең 14 йорт. Алар инде безнең Шымардан, Сабада урнашкан йортларга капремонт эшләре бар, Кибәшидә бар, андан соң Икшермәдә бар. Biz şuna aytası kele tüzüşünün işi big ağır inanın. Şundan da alар erten тұрып, кешке хәтле эшлиләр. Аның битендә төзелтергән юлы да бик кыска. Кыш көне бик алай артык эшләп булмый. Кыш көне эшләсәң, җәй көннәрне инанын төзәтергә туры киләчәк. Основном җәй көне бик бүтән көчне куеп эшләргә тырышабыз инде без.
Бәйрәмнең тантаналы өлешендә район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов тәбрикләп, тармак алдынгыларына Татарстан Республикасы төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының Соба муниципаль районының мактау грамоталарын, район башлыгының рәхмәт хатларын тапшырды. Төзелеш тармагының торышы төбәкнең икътисади дәрәҗәсен дә билгели. Безнең районда барлыгы 14 төзелеш оешмасы эшли. Аларга ярдәмгә читтән 8 оешма җәлеп ителгән. Үзебезнең районда төзелеш өлкәсе, төзелеш тармагы үзенең билгеле бер экономикада урын алып тора. Безнең бөтен сушы тулайым продуктны алып карасак, беренче урында авыл хуҗалыгы барса, үзенең күләме белән, икенче урында бара инде безнең сәнәгать белән сушы төзелеш өлкәсе. Бу нәрсә дип әйтәсе килә, бу инде күп тырышлык менә шу өлкәдә эшләүчеләр хисабына бөтенесе булдырыла. Инде алдагы көннәрдә безнең шулай эшләребез гел булып кына торсын. Үзегез беләсез бит, безнең бүгенге көндә республикада күп кенә республика программалар эшләп килә. Безнең инде күпмедер ел элек безнең төп максат куелса республика программаларына кергән, безнең инде бүгенге көндә ул республика программаларына түгел, федераль программаларга, нас программаларга керү. Төзүчеләребез яңа технологияләрне уңышлы үзләштереп, кулланылышка яңа төзү материалларын кертәләр. Эшне таләпләргә туры китереп, проект нигезендә алып баралар. Шуңадыр Соба районы тәҗрибә уртаклашу майданчыкларының берсе булып тора. Иң зур оешмаларның берсе ПМК 159 җәмгыяте, анда 85 кеше эшли. Хәзер алар 23 объектта хезмәт куя. Иң заманчалар инде ул бик әйбәт һәм качественный дип әйтгәндә идәннәргә мрамор җәю, ишекләрне алюминнан кую, түшәмнәрне пластиктан түгел, металлический чайниклардан җыю, двойной фальс дип әйтәбез инде түбә япканнарда, шуларны куллану һәм гомумән соңгы кайда нинди яңа материал кулланыла, яңа технология кулланыла, шуларны барып, карап, изучать итеп эшләргә тырышабыз. Чарада гомер буе төзелеш тармагында җаваплы хезмәтләр башкарган райондашыбыз Илсур Таиповка Татарстан Республикасының атказанган төзүчесе дигән мактаулы исем бирелде. Мин 83 елда вакытта кисейдин строительствосын үтеп ПМК кайттым. Анда прораб булып, мастер булып, начальник ПТО булып, главный инженер булып эшләдем. Андан соң яңа жылдыгында Собада ПМКда главный инженер булып эшләгән Касанов Наил. Ол таш иданда бәләкәй предприятие. Анда 7-8 елында эшләдем. Шуннан соң 2000 елда администрация кеп, ул вакытта отдел капитального строительства дип аталган төзелеш бүлеге. Шунда главный инженер булып эшләдем. 2005 елда начальник итеп куйдылар. Шул 15 ел сонда эшләдем. Гомер буе шул провести буенча эшләнде. Шимне яратып, ясы килеп эшләдем. Соңгы көн булды, кичә уанестым, бистәгә чыктым, Аллага шөкер. Бәйрәм күңелле спорт ярышлары, таяк тартышу, ласта киеп йөгерү, кул көрәше, отжимание, чүлмәк ватыш, милли көрәш һәм башка ярыш бәйгеләр белән дәвам итте. Концерт программасын Казан артистлары Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар үзебезнең мәдәният хезмәткәрләре бүләк итте. Районда бу егетләребезнең кулы тимәгән бер генә объект та юк. Нәкъ менә аларның хезмәт нәтиҗәсе районыбыз халкының иминлеген, аларның лаеклы тормышын тәэмин итә. Бәйрәм уңайыннан барлык безнең төзелеш өлкәсендә эшләүче эшчеләргә, хезмәткәрләргә уңышлар гына, инде эшләре гел булып торсын, эшләре гел сыйфатлы гына булып торсын. Барыгызны да төзүчеләр көне белән котлыйсы килә. Әйткәнемчә инде белә төзүчеләр ул һәрберебез өйдә инде без бөтенебез дә чүкеш тотып, кадакка суккан кеше. Әйтәсе килә исәнлек, саулык, тазалык, байлык, гаиләләребездә иминлек, илләребез тыныч булсын, матур биналар күп булсын, кешеләргә файдалы күп китерсен. Радио хезмәткәрләре микрофон каршында авызларына гына каратып утырмыйлар, кулларында туп та уйнаталар. Кичә районыбызга республиканың татар телле 9 радиосыннан командалар килеп, пляж волейболы уйнадылар. Бу турнир 2014 елдан башлап үткәрелә. Моңар шул Казан шәһәрендә узса, быел коллегаларыбызны Сабага чакырдык. Тулырак Раилә Галябина хәбәрендә.
Сабаның Олимп стадионы Сабан туйы капкасыннан ким түгел. Тальян, гармун моңнары, таба исе еракларга таралды. Менә шулай кунакларны каршы алу, ярышларны оештыру югары дәрәҗәдә башланып китте. Мичтә койма күпереп пеште, кайнар чәй дә телеңне йотарлык булды. Бу тәмтемнардан һәркем авыз ите алды. Аны Теләченең туган авылым комплексы хуҗасы Рифкат Шафиков тәкъдим итте. Җанлы аралашу чәй өстәле артында тагы да ямьле, гамьле иде. Сүзләр бер күрешү, бер гомер гыйбарәсе тирәсендә куерды. Бүген бит инде бигрәк тә икеләтә бәйрәм Шәкәев, чөнки беренчедән туган якта һәм шушы урыннарны бит күрсәтәсе килә бөтен дусларга, журналистларга, коллегаларга, бит әле һәрберсендә күргәне юк, мондый матурлык әле һәр җирдә дә юк. Икенчедән инде татар телле радиостанциялар арасында шушы волейбол, ул бит безне берләштерә торган. Монда бит юк андый конкурентлык, монда җиңәм дигән әйбер беркем дә алай дип килми монда. Монда киләләр, күрешәбез, аралашабыз, күптән күрешкән юк дип, һәм танышабыз дип, бер-беребез белән танышабыз дип киләләр. Бу ярыш түгел, бу бәйрәм дип әйтер идем. Шуңа күрә күңелләр бәйрәмчә. Мин Саба җиренә аеруча дулкынланып киләм. Чөнки бу минем тарихи ватаным. 1900 фәләненче елны Әли Попов яңа гына радионы уйлап тапкан чырларда минем әнкәйнең әти-әнисе Сабада өйләнешеп Башкортстанга Яңавыл районына күчеп киткәннәр. Һәм анда 15 бала тапканнар. Һәм анда төпләнеп калганнар. Мин Башкортстанда үскән кеше. Бу беренчедән. Икенчедән 1993 елда без Саба белән Башкортстанның Яңавыл районын дуслаштырдык. Ул вакытта Фәрит Гыйлмиев иде, хакимият башлыгы. Казанда һәм Саба районында Яңавыл көннәре, Яңавылда Саба көннәре үткәрелде. Инде радиода чирек гасырга якын эшлим, шуңа күрә горурланам. Татарстан радиосы шушы 7 тапкыр үткәрелгән турнирда 2 тапкыр җиңүче булды. Инде җиңүче һәр вакытта да кабул итә. Сабаларның инде шулай 2019 елны җиңеп, үзләрендә кабул итәргә җыенулары, һәм инде пандемия аркасында 2020 елда үткәрә алмаганлыктан, быел 2021 елда монда килүебезгә бик шатбыз. Мин әлбәттә турнирда үзем уенчы буларак катнаша алмыйм инде, миңа 70 яшь тула бит инде. Минем шәкертләрем дип әйтергә кирәк. Мин үземне аларның тренеры дип хис итеп, гәрчә тупны бераз суга белгәнгә күрә инде сөйенеп килдем. Һәм әлбәттә гел җиңү ул максат түгел. Иң зур максат катнашу. Чөнки Совет иле таркалгач, әлегә кадәр бердән-бер булган радио Татарстан радиосы гына түгел, башка радиоларда барга килде. Анда да безнең бит хезмәттәшләребез, анда да безнең шәкертләребез. Аларның күбесе Татарстан дәүләт радиосында эшләп киткәннәр. Шуңа күрә без алар белән бер күрешү, бер гомер дип сөенеп күрешәбез. Алар җиңсәләр, без сөенәбез. Әгәр дә без утабыз икән, алар да сөенерләр. Безнең девиз: бездә гайрәт, бездә көч, безгә бары 93. Саба комының бу кадәр иҗат кешеләрен әле беренче күрүе. Журналистлар һөнәрләренә бәйле рәвештә мәйданда туп уйнатучылар түгел, мәйданда барган вакыйгаларны яктыртучылар. Бу киртәләр бүген җимерелде һәм Сабаның Олимп стадионы республиканың татар телендә сөйләүче радиоларында эшләүчеләрне кабул итте. Алар бирегә пляж волейболы уйнарга килделәр. Сабаның Без Дулкын радиосы 2019 елгы турнирда күчмә кубокка ия булып, киләсе ярышларны үзебездә уздыру хокукын яулаган идек. Узган ел пандемияга бәйле рәвештә ярышлар булмый калды. Һәм менә ул көн килеп җитте. Радиолар Саба җирендә. Biz bu kubokны исән имин минем бүлмәдәге шкаф өстендә тоттык. Бүген без аны сезнең кайсыгызгадыр биреп җибәрү өчен ярышларга җыелдык. Тантаналы ачылышта район башлыгы Рәис Бинханов та катнашты. Ул журналистларның спорт белән дуслыгын хуплавын әйтте. Бүген көндә сәламәтлек дигән әйбер бар бит. Көндәлектә ничек булса да сәгать ярым нидер хәрәкәттә булырга кирәк. Бүген алар үзләренең тотышлары белән бөтен халыкка җиткерәләр моны. Шул ук вакытта безнең республикабызда тормышны күрсәтү, нинди тормышта икәнен, шәһәрләрне,
Bugün bizim Sabar rayonunun ötünde olmayanlar jurnalistler, alар bütün respublikadan bizden nedir yaxşı birine, naşar birine de alар üzerinde jitkizecekler. İkinci yılın tam bu tenşirler naşlay yürüyüp çağırsan da mınday tege birdemlikni hem indi yangalıkni jitkiru biz de alardan iştemiz alar bizge men o'ylayman bu kun içinde ko'pmedir taqdimlar etirlar bunda shular tursangiz bunda shular motor bo'lar deb masan qora bitirasiz deb men o'ylayman shunday sirlashuv bo'lardi ham endi kelajakda ularga butun oңышлар esenlik sog'lik tozalik boylik bo'lgan egiligini ko'rib xalqda hurmatda bo'lsinlar. Bu turnir 2014 yıldan başlap үткәрелә. Onun birinчесендә 4 радио катнашкан булса, 2019 елда үткән соңгысында 7 команда көч сынаша. Бүген сафка төзелүчеләр 9 радиода тәкъдим итте. Болгар, Татар радиосы, Татарстан радиосы, Тәртип, Күңел, Ноқра дулкыннары, Биектау радиосы, Дулкын, Китап исемнәре радио тыңлаучыларга таныш. Ә менә алып баручыларны моңарчы тавыш белән генә кабул иткән булсак, аларны бүген үзләрен күрергә мөмкин иде. Бик шатбыз менә шушы 7нче татар телендә сөйләүче радиолар арасында үткәрелә торган волейбол ярышында барыгызны да күрүгә һәм инде Сабада тәртип икәнен без юлда ук күреп килдек, сыкланып килдек. Юлның хәтта разметкаларына хәтле гашык булып, шуңа күрә алда да тәртип булсын дип, рәхәтләнеп, үзегезнең бик рәхәт җирлектә яшәгәнегезне белеп яшәгез дип әйтәсем килә. Тантаналы сәламләүдән соң волейбол турниры ачык дип игълан ителде. Алдан салынган шубага ярдәмендә командалар 2 мәйданчыкка бүленде. Төркемнәрдә 5 кеше булу шарт итеп куелды. Менә шундый составта уеннар башланып та китте. Татар телле радиолар җыелу, аралашу, хәл-әхвәлләрен сорашу өчен менә дигән чара иде бу. Республиканың төрле почмакларында үз көйләренә эшләп ятучылар уен арасында дуслашты, танышты, аралашты, фикерләр алышты. Менә шушы волейбол уеннарын иң беренче булып Болгар радиосы башлап җибәргән иде. Һәм инде аның төп максаты менә шушы хезмәттәшләр белән бер күрешеп, аралашу, фикер алышу, тәҗрибә уртаклашу иде. Менә инде быел 6нчы тапкыр уза әлеге уенда, 7нче тапкыр уза. Шушы 7 очрашуда да без үзебезнең коллегаларны күрәбез, башка районнарда эшләүчеләрне күрәбез, алар белән аралашабыз, фикер алышабыз. Бик кызыклы очрашу. Һәм инде киләчәктә дә дәвамлы булсын иде. Без Дулкын радиосы хезмәткәрләре төп оештыручы буларак җаваплыкны нык тизгендә тоттык. Мондый җыелулар башка коллективлар белән генә очрашу түгел, үз даирә журналистлар арасында бердәмлек тә булдыра бит. Җиңелү дә беркемнең кәефен төшермәде. Настрой бик искиткеч көчле иде. Шалдымны яклап, Күңел радиосын, Даланы яклап килдек менә. Яраганы якын итеп тырыштык, тырмаштык, тик ни кызгана җиңү бездән ычкынды. Менә киләсе елга берсә килеп, менә ычкынып калды. Бераз гына ычкынды, шуңа күрә менә алып батырлар белән безнең команда белән тагын да тренировация итеп, һәммәсендә булырга исәплибез. Алла берсә киләсе 2022 елга. Беренче уенда без Болгар радиосы коллективы белән очраштык. Беренче уенда да бик киеренке көрәш барды. Шулай да безнең Татарстан радиосы коллективы җиңгә яулады. 2-0 исәбе без җиңеп чыктык. Инде икенче партиядә безгә Саба дулкыннары коллективы белән очрашырга туры килде. Саба дулкыннары коллективы җегетләре һәм кызлары бик тырыш, уңган, булган, үзләренең спорт белән шөгыльләнгәннәрен күрсәттеләр. Аларга чын күңелдән рәхмәт әйтәсе килә. Без 3 партия уйнарга туры килде алар белән, көчле булуга карамастан. Алар безне бу уенда җиңеп чыктылар. Без дә бирешергә теләмибез. Алга таба да безгә очрашулар насыйп булсын. Безгә дә җиңүләр насыйп булыр Алла бирсә. Ярышларны Саба спорт мәктәбе тренерлары хөкемдарлык итте. Журналистларның уеннарын алар бар игътибарларын биреп оештырдылар. Киеренке ярыш шактый озак барды. Нәтиҗәдә финалга 4 команда чыкты. Татарстан, Тәртип, Саба дулкыннары һәм Биектау ФМ. Бер мәйданчыкта 3нче урын өчен татарстанлылар белән тәртиплеләр көч сынашты. 2нче мәйданчыкта Биектаулылар белән без Сабалылар уйнадык. Беренче урынны алу бәхете Биектау ФМ командасына насыйп булды. Сабалар бик кеше әзерләгән. Бик матур, яхшы командасы. 2нче елга без бүтән районны радиоларны бездә Биектауда көтәбез.
Уеннар тамамланганнан соң без хезмәттәш кунакларыбызны Соба районы буенча сәяхәткә алып киттек. Маршрутыбыз иң матур, төзек, торак пункт лесхоз буенча сайланды. Ылыслы агач кәшәләре үстерүче селекцион үзәк үзенең киң кырлы эшчәнлеге белән зур кызыксыну уята. Биредә шытын биргән агач үсентеләре бөтен дөнья урманнары өчен шимал булып тора. Ә дендрарий бакчасы декоратив агач куаклар, төрле чәчәкләр белән таң калдыра. Биредә 524 төрле яшеллек үстерелә. Мәйданы 11 гектарны тәшкил итә. Шәй ясау цехлары да эшләп килә. Урман музее легендар урманчы Нургали Миннехановның тарихи ядкарларын саклый. Сихри урманның барлык серләре белән танышырга мөмкин биредә. Лесхоз якларыннан менә шушы матурлыклардан хозурланып, Сабантуй спорт комплексына кайттык. Җиңүчеләрне игълан итү, аларны тәбрикләү биредә оештырылды. Бүләкләрне тантаналы шартларда ияләренә Татмедиа акционерлык җәмгыяте башкарма директоры Ильяс Гәреев тапшырды. Шулай итеп, татар телле радиолар арасында пляж волейболының 2021 елга җиңүчесе итеп Биектау FM радиосы танылды. Икенчедә Саба дулкыннары, 3нче урында Татарстан радиосы командалары калды. Күчмә кубок Биектау FM радиосына күчте. Димәк, киләсе сезон ярышлар Биектау районында үтәчәк. Кымлыкта башланган очрашу мул табыннар артында Саба сыйлары белән сыйланып, күңелле дәвам итте. Кунакларыбыз белән бергә бездә дә бүгенге очрашуның, уенның тәэсирләре озак сакланыр әле. Жәй тамамланырга санаулы көннәр калды. Ул үзенең җылы көннәре, тансык яңгырлары, җиләк-җимеш, яшел-чәгә бай мул бакчалары белән истә калачак. Нигъмәтләрдән табыннар сыгыла, ә уңган хуҗабикәләр җәйне банкаларга ябып куярга ашыга. Килдебәк авылында яшәүче 5 бала анасы Алия Каримуллина бу эштә җитезлеге, осталыгы белән аерылып тора. Аның белән хәбәрчебез Гөлшат Галиякбарова танышып кайтты. Алияның һәр иртәсе аш-су бүлмәсендә кайнашудан башланып китә. Көн кызуланганчы дип сезонлы эшнең бер эшен тәмамлап калырга ашыга. Ул 2-3 эшне бер юлы рәхәтләнеп эшли. Духовкада бәлеш пешсә, Алия үзе банкалар яба. Безнең якларда җәй кыска, барсын да вакытында эшләп өлгерергә кирәк. Алия кыш өчен әзерлекне май аенда ук башлый. Кышка әзерлекне без майдан башлыйбыз инде. Башта яфраклар җыябыз, май аенда үләннәр җыябыз, аларны киптерәбез. Киптереп шәй әзерләп куябыз кышка дип инде. Корлаган яфраклары, җиләк, җимеш яфраклары бөтенесен әзерләп, җыеп, киптерәбез дәген. Мин аларны тутырып кышка әзерләп куям. Аннары инде җиләкләр җитешә башлава, җир җиләкләре коен, җиләкләр җитешә башлава, урманга йөри башлыйм. Урманнан коен җиләге җыям, быел булмады, коен җиләге аның хәтле күп булмады. Узган ел бик күп җыйган, 15 литр коен җиләгенә җыйдым. Җир җиләген көн сайын тормыш иптәшем белән иртүк сәгать 5-тә, 4-тә торабыз дагын, җиләк җыярга китәбез. Кеше инде торып чыкканчы без җиләкне җыеп тутырып кайтабыз. Җиләкләрне мин кайнатмыйм, вареньены төеп, песок белән булгатып, морозильникка гына куям. Алай файдалырак таптым. Үләннәр әзерләүдән соң кайын һәм җир җиләге җыялар. Монсына әле кеше йокыдан торган шук, 3-4-тә торып чыгып китәләр. Җиләк-җимеш өчен аерым лар алганнар. Бер генә ризыкны да әрәм итәсе килми ди Алия үзе. Банкаларның шутын үзегез алып барасызмы, юкмы, әллә инде онтыламы? Юк, шутын алып бара алмыйм, потому что бер япканда 15 банка, бер япканда 20 банка ябам. Аларны шуттап та бетереп булмый. Кыярларны утыртабыз, Аллага шөкер, помидорлар утыртабыз. Кыярлар утыртабыз, викториялар утыртабыз, инде җиләкле җимешләрдән кураларыбыз бар, алмагачларыбыз бар. Бөтенесеннән дә җитешкәнчә әзерлибез инде. Әрәм итәсе килми ризыкны. Шуның өчен кыярны дагын әрәм булмасын дип әзерлибез. Тозыйм, салатлар да ясыйм. Шайтып әзерләп куябыз инде кышка. Каримуллиннар гаиләсе бик тә кунакчылар. Гаиләнең өлкәннәре Миннемөхәммәд абый һәм Зөлхиҗә апа үзләре дә 5 бала тәрбияләп үстергәннәр. Читтәге балалар һәм оныклар кайтса да ачык йөз, мул ризык белән каршы алалар. Мәсәлән, бүген алар гаиләдә 10 кеше. Балалар да эшсез тормый. Кызлар әбиләре белән бергәләп кулдан килгән бар эшне ялт итеп эшләп куялар. Безнең гаиләбез бик зур. Безне әни эшсез тотмый. Без әби белән бергә алма җыябыз. Җәй көне бакчада эш бик күп. Шүпләрне утыйбыз, җиләкләр җыябыз, су сибәбез.
Олия белән Зөлхижа апа бик татулар. Ярый әле балалар һәм өлкәннәр бар дип сөенә Олия. Мен инде банкаларны балаларым булыша, балаларым банкаларны апкыралар, жуалар, яшелчәләрне дә жуып керәләр. Калганын инде стерильләвен, тутыруын, нитүен ансысын үзем генә эшлим. Зөлхижа апа һәм Минне Мөхәммәд абый уллары Зөлфәт, киленнәре Олияның тату, тырыш булулары белән горурланалар. Төп йорттагы 5 оныкларын яратып та туя алмыйлар. Төрле чорларны кичергән өлкәннәр гаиләдәге иң кадерле кешеләр. Үзе бер хәрәкәт, үзе бер сәламәтлек бит инде. Шулар белән күңел үтә инде, күңелле була. Алар кайта, кайчан әзрәк күбрәк тәйриләр, бер әйтеп белмәйләр, балалар. Бала булгач йөрергә тиеш, сау сәламәт булгач. Үзебездәге 5 бала, 4 кыз, 1 малай. Һәр берсендә 2шәр, 3 кыз да, аннары Гөлүсәдә 1, менә малайда 5. Без ирем белән тату матур яшибез, балаларыбыз белән, Аллага шөкер. Кешебез җиткәнчә эшләренә булышабыз. Балаларыбызның әйбәт торганнарына куанып, сөенеп яшибез шулар тәрбиясендә, Аллага шөкер. Алия, Аллага шөкер. Арташ кызык. Куда белә кудагыемда бик әйбәт кешеләр, Рәйсә белә, Рафаил. Безгә шундый акыллы кыз үстереп биргәннәр өчен аларга мең рәхмәт, мең шөкер бездән. Бик тату матур яшибез, 15 ел торабыз, Аллага шөкер. Bütün эшне дәген белмим дип тормый, бөтенесен дә булдырып, пешерә. Балаларны Аллага шөкер тәрбияли барыбызны дагын нәрсә дип әйтим инде. Эшенә дә бара, җитешә, йокламаса йокламый. Аллага шөкер берсеннән берсе тере 5 бала кайтып бирделәр безгә. Шуларның матур, тату яшәгәннәренә куанып яшибез бергә. Бик әйбәт улым дагын, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Аллаһ Тәгалә күпсенмәсен. Олия бик тырыш, ачык йөзле уңган хуҗабикә. Һөнәре дә үзенә бик ярашып тора. Ул Саба үзәк шифаханәсендә шәфкать туташы булып эшли. Әлегә декрет ялында һәм бөтен вакытын бик теләп гаиләсенә, балаларына багышлый. Йорт-җирне, бакчаны ялтытып тора. Олияның тәмле аш-сулары исә телне йотарлык. Бисмилла әйтеп күңел биреп эшләсәң, барсы да уңа һәм тәмле була. Банка ябуның да Олия генә белгән үз серләре бар. Мин кыярны инде башта банкаларны стерильлим, духовкага тагам, былай нитмим, духовкага жуам да, духовкага утыртып, әкренге утка куеп, шунда стерильлим. 1-20 минут ул минем банка шунда тора. Банкаларны алам дагы, шайтып тизеп куям дагы, карлыган яфракларын, укропларны, сарымсакларны мен уксуска салып, шунда тиз генә салам дагы, алып банкаларга тутырам. Дагын тузын, писөгөн салам дагы, кыярны тоже уксуста ашпарит итеп алам дагы, банкаларга тутырып куям дагы, өстенә су салып, капкашны стерильләп, банкаларга каплыйм аннары. Бу нигез шын мәгънәсендә киленнән уңган. Олия барсында җайлап килеп тора. Шуңа да бергәләшеп гөр килеп тыныч, имин тормышка сөенеп яшиләр. Алга таба да шулай дәвам итсен иде. Дәвам итәбез. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов теләктәшлеге белән капка төпләрендә, подъезд алларында чәчәк үстерүчеләр арасында быелда конкурс игълан ителә. Үзләре яшәгән биләмәләрне гөлләр, чәчәкләр иленә әйләндерүчеләр махсус бүләкләргә ия булачак. Без сездән хәбәр, чакырулар көтәбез. Иң уңганнар белән телевидение һәм радио тапшыруларда таныштырырбыз. Безнең алдагы сюжет герое үз чәчәклеген оҗмахның бер почмагына тиңли. Безнең бакчага да килегез. Үсергән чәчәкләребезне бер күреп, төшереп китерсез диеп шалтыратучылар байтак. Байлар сабасының Закир Юсупов урамы 11-нче йортында яшәүче Рафаил Әгъләмовның дусты безне биргә махсус чакырып китерде. Подъезд каршындагы әллә ни зур булмаган урында Рафаил әфәнде 13 төрле аллы-гөлле чәчәкләр үстерә икән. Природаны бик яратам. Даже һавадагы bulutlarını da. Bu mine eniden kildi dip ettim iken, min enini merhumunu arttırıp jiber demezine. Ama çiçeklerin üsüntülerini koyan olasınız. Tanışı beşten olam, yandarı uzun ide üstürem rassadı. Bigrekte nindi çiçeklerini yaratasınız? Benim en yattan bu urmeli, iyi andar onu. Gerdinim.
Аның шәшәкләрен күрергә күрше подъездда яшәүче әбиләр, бабайлар да киләләр. Кичләрен эскәмиядә сөйләшеп утыралар икән. Рафаэлгә дә мактау сүзләре җиткерәләр. Кайсы була вакытта мин фантазия метем, икенче этажы ясап метем, үсереп булмас микән дип. Булмый шул. Сез менә әйләнә торган әйләнгечләр, самолетлар ясап куясыз. Аннан соң су сора торган бочкаларны буягансыз. Бу шулай ук сезнең фантазиямы? Ул минем бик көчле ул. Фантазия бик көчле. Мин шуңа күрә миңа күп кеше әйтәсен хыялый дип. Рафаэль Әгләмов бүген әнә шулай матур чәчәкләр үстерү белән шөгыльләнә. Яшьлегендә ул бөтенләй башка һөнәр иясе булган. Мин үзем профессиональный сварщик. Коймалар, капкалар. Бу минем үземчә ничек агынатым икән? Бу минем райский уголок минемдә юл итәм. Әнә шулай үзенә бер шөгыль табып, подъезд яныннан үтеп-сүтеп йөрүчеләр өчен матурлык бүләк итүче Рафаэль җәйге көннәр чәчәкле булсын өчен яздан ук хәстәрен күрә. Ул рассадлар үстерә, чәчәкнең орлыкларын юнәлтә. Шулар белән мәш килә ул. Сез чәчәкләрне үстерәсезме, әллә помидорлар, кыярлар, яшелчәләр? Юк, беткән чәчәк. Ул минем хобби. Районда чәчәкләр үстерүчеләр арасында конкурс игълан ителде. Урамда, капка төпләрендә, күп фатирлы йортлар алдында үстерелгән матур чәчәкләрегезне телевидение аша күрсәтәсегез килсә, безгә шалтыратыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Тормышыбыз җәйге көн сыман якты, кояшлы, аяз күкле, нурлы булсын. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын.